қартайған күніңде, әйме, көз алдына кетер. Нелер эшләргә җыенасың? Картайган көннәр мин күз алдыма китерәм, минем булачагыла бер задача, ул төп манзара ул әлбәттә Иделгә чыгачак. Ул якынча бер 10 гектар дип өметләнәм, ягъни шундый зур мәйданда дача һәм инде анда минем оныкларым чабачак. Мин үземнең шул ак халатымда балконга чыгачакмын, чәй эчеп, чөнки мин каһвә яратмыйм. Һәм инде әлбәттә балалар белән аралашып, алар белән күңел ачып, һичшиксез шулай картлыгымны каршы алырмын дип өметләнәм. Ягыз, мин хәзер нәрсә белән шөгыльләнәм. Нәкъ шул гыйбрәләр белән, ләкин әз генә әкренрәк. Димәк, картайгач бит инде оныклар булырга тиеш. Менә шул оныклар белән ниндер кичкенә бала шикелле тагын уеннар уйный башлыйм, наверное. Менә шулай цикл яңадан башланачак дип уйлыйм. Испаниядә яшәргә җыенам. Оныклар белән сәләткә килергә җыенам. Биергә. Үземә ат сатып алам. Һәм аны үстерәчәкмен. Аның артыннан пишән чабып, абзар чистартып ятачакмын. Кибетләрдә җырыйм, усырып җырыйм бераз генә. Балаларыма әйтәм, сез балалар дип. Аныкларыма әйтәм, сез аныкларым дип. Монда усырып җырмагыз, мин усырып үзем җырыйм дип әйтәм. Барыгыз кибеткә барыгыз, нишләп мин кибетләргә җырыйм дип әйтәм. Рәхәтләнеп, Sony PlayStation уйнап жатам. FIFA 40-50. Вот, мин сразу әйтәм, актыгы период вакытындамы? Период вакытында. Юк, мин беләм, что мин бу вакытта, әгәр минем оңым булса, мин бу вакытта кабинетта утырам, өстәлдә утырам, ниндер статья язам. И мин беләм, что әгәр дә минем менә бу әйтик, сәләтем аңларга, язарга булса, мин беләм, что мин утырам бу вакытта өстәлдә. Бу беренчесе. И икенчесе, мин беләм, что мин булмагач, анда шалтыратулар бик күп кешеләр и психолог Рамиль Гарифуллина сорыйлар. Но мин уже булмыйм бу вакытта. Аң булмаса, анда деменция була бит ул картларда. Анда уже мин белмим нәрсә эшләрем. Анда уже икенче төрле. Картайган көнемдә ул мин теләр идем, чтобы ул көннәр минең иң шәп көннәр что булды. Иң шәп картайган көннәрдә. Вот. Исән сау, так сказать, уршай мышти в здравом уме и үлгәндә картайгач яшәгәндә анда үлергә вакыт җиткәч дә бәхетле булып яшәргә, бәхетле булып үләргә насыйп булсын.